нәкъ Илһам абый кебек җырлаучылар, бәлкем нәкъ Хайдар абый кебек, бәлкем нәкъ Рәшид Ваһапов кебек җырлаучылар юктыр да. Һәркем индивидуаль бит. Ләкин менә шушы алар башкарган җырларны, алар тудырган җырларны шундый камил дәрәҗәдә башкаручы җырчылар безнең яшьләр күп. Һәм без бүген нәкъ менә шул идеяны урталыкка алдык һәм шушы идея буенча барабыз. Нәкъ менә яшьләр Илһам Шакиров репертуарыннан җырларны башкаралар, аны туган көнләр яктылар. Илһам абыйга тиешле дәрәҗәдә игътибар бар, Аллаһка шөкер, хөкүмәт тарафыннан. Инде аңа да булмаса, Илһам абыйны гомер буе халык күтәрде. Дәүләт дәрәҗәсендә решать ителә торган сүз нәрсә бу? Әгәр дә шушындай Илһам абыйга һәйкәл салырга акча кирәк, менә акча җыябыз дисәләр, бөтен кеше акча перечисләй итәчәк. Чөнки Илһам абыйны гомер буе халык яратты. Булай калса, шын мәгънәсенә калса, моны дәүләт күтәреп чыгарга тиеш. Яңа диск бу экспорт өчен менә татар диаспоралары өчен күбрәк инде. Чөнки менә шуңа күрә менә монда инглизчә ясадык инде һәм монда әйләндереп куйсак, монда татарча. Иң сыйфатлы диск наш. Чөнки моның бөтен җырларын әйтәм бит яңартылып, сыйфатын күтәрелеп, Илһам абыйның тавышын тагын да якынайтып ясалган җырлар монда. Дәүләт тарафыннан алынмаган, бирелмәгән бүләге калмады буга инде. Ул Татарстанның иң зур бүләкләренең берсе Габдулла Тукай исемле дәүләт премиясе лауреаты да. Ул Россиянең халык артисты, Татарстанның халык артисты. Аның медальләрен, орденнарын санап та тормыйм. Илһам Шакиров моңа кадәр 4нче катта яши иде. Билгеле, яшь бара, 81 яшь, 4нче катка менеп төшеп йөрү бик тә авыр. Һәм без мөрәҗәгать иттек җитәкчелеккә, президентка, Минтимер Шәймиевка, менә шушы мәсьәләне хәл итәргә, хәл итүләрен сорап, аны 1нче катка күчерүләрен сорап. Һәм менә шушы көннәрдә генә ул өй тыю үткәрде, һәм бик матур Мәрҗани мәчете белән Апанаев мәчете арасындагы бик матур урында, тыныч урында, изге урында 1нче катта яңа фатирга күчте.